Татарстан халыклары дуслыгы йортында өч телдәге «Җырлап яшибез дуслар» дип исемләнгән җырлар җыентыгын тәкъдим иттеләр. Басма авторы, композитор, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнилә Хәбирова. 11 ел элек ул халыклар дуслыгы йорты каршында уникаль, күп милләтле «Жемчужинки» балалар ансамблен оештырган иде. Коллективта төрле яшьтәге 4 төркем балалар туган телләрендә җырлый. Ансамбльнең беренче әсәрләреннән Татарстан безнең уртак йортыбыз дип исемләнгән халыклар ассамблеясы гимны булды. Узган дистә елда Фәнилә Хәбирова үз коллективы өчен дистәләгән җырга көй язды һәм бүген алар Татарстанның төрле майданчыкларында башкарыла. Авторны әлеге җыентыкны бастыру белән котларга хезмәттәшләре, композиторлар, милли мәдәни автономия вәкилләре һәм «Жемчужинки» балалар ансамбленә йөрүчеләр килде. Балаларны инде өйрәтәм ике телдә дә җырларга. Безнең милли татар һәм урыс телендә үзләренең туган телләрендә дә җырлайлар. Чөнки монда минем төрле милләт балалары, Поволжье, Кавказ балалары да. Шулай итеп, без төрле чараларда катнашабыз.